Ашларыгыз тәмле булсын. Сезнең янга утырырга мөмкинме, егетләр? Әлбәттә ярый. Бергә күңеллерәк тә, тәмлерәк тә булыр. Егетләр подностарын монда гына калдырганнар. Без дә соңыннан илтәбезме? Юк инде, хәзер үк илтик. Бөтен кешегә дә поднос кирәк бит. Үзең турында гына уйларга ярамый. Бирегез, үзем илтәм. Без сезне көткән идек. Рәхмәт. Джоз җавапсыз калмас. Кулларны да юып килик. Кем шулай тәмле итеп ашый? Авызын шапылдатып. Ашаганда сөйләшергә ярамый. Гаебемне таныйм. Һәм бу начар гадәтне бетерергә сүз бирәм. Мине дөрес аңлар үзәл. Шит кешегә начар гадәтләре турында әйтүе авыр. Аңлашыла инде. Мин үпкәләмим. Әйе, без сезне бик яратабыз, кызлар. Рәхмәт. Без дә сезне яратабыз.